Алсу Хәсәнова. Йола. 4-нче бүлек. Алмаз шыннан да сүзендә торды. Һәм килешенгән вакытта аларны үз авылларына алып китте. Кайынлыклар кычагында сыйынып утырган Кайын авылының табигате искитмәле икән шул. Алмазның сап-сары нарат бүрәнәләреннән салынган зур йорты әллә кайдан игътибарны җәлеп итеп тора. «Монысы минем фермерлык хуҗалыгым инде», – диде егет, иләр янына килеп туктагач. «Мал-туар, кышкырт асырыйм». «Син фермермени, Алмаз?» – диде Кадрия гаҗәпләнгән сыман. Тавышы йомшак иде. Аның эш кешесе булуына хөрмәт сизелә иде анда. «Әйе, колхозлар юкка чыгып авылыбыз тарала баруын күрдем дә, фермер булырга исәпләдем. Рәхмәт, җитәкчеләр дә булышты. Тормышымны тагын да җанландырып җибәрү өчен хатын-кыз җитми. Ул да булса тормышым тагын да түгәрәкләнер иде. Әбием дә һаман иләнмисең дип ачулана». Кадрия белән Гөлнар бер-берсенә карашып алдылар. Шунда капка төбенә ап-ак яулыклы әби килеп чыкты да, мөләем елмаеп: «Бәрәш, улым, әллә миңа килен алып кайттыңмы?» – диде. «Исәннәрмесез?» Исәнләштеләр, күрештеләр. «Кунакларга чәй ичерик инде, әби», – диде аңа Алмаз. «Сыерлар, тавыклар турында сөйләп, мин аларны алҗытып бетердем бугай». Алмаз әбисе белән бергә аларны чәй янына дәште. Әбисе ул кайтышка аныгы яраткан бәрәңге пәрәмәчен пешереп куйган иде. Сөйләшә-сөйләшә чәй ичеп алганнан соң, Алмаз кунакларга авылны, аның бик матур чишмә буйларын күрсәтеп кайтты. «Монда да безнең чишмәледәге кебек тәмле, мул сулы чишмәләр бар икән», – дип куйды Гөлнар, бер чишмә янында туктап суын ичеп карагач. Алмаз ресторанга көн аралаш диярлек килеп, токмачлы аш ашарга тәмам күнегеп китте. Гөлнар ял иткән көннәрдә алар бергәләп Казан урамнары буйлап җәяү генә йөрергә яраталар иде. Кыздан 8 яшькә олырак егет тормышында булган шатлык кайгыларын сөйләде. Тора-бара Гөлнар аңа шул кадәр ияләште, ул 2 көн күренмәсә, үзенә урын таба алмый башлады. Бу егет аңа бик ошый иде. Аның белән сөйләшүе рәхәт, аның күзләре күңелгә ятышлы. Бу минутларда Гөлнарның җаны ял итә сыман. Алмаз белән сөйләшкәндә сүзләр дә тиз ялганып китә. Гәпләшерлек уртак темаларда табыла, үзен иркен сизә. Баксаң, авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаган, аннары фермер булып киткән бу егет җитмәсә издереп, баянда да уйный, моңлы итеп җырлый да икән. Гөлнар да бит кечкенәдән авыл сәхнәсендә җырлап үскән кыз. Бигрәк тә халык җырларын җырларга ярата. Алмаз шулай 3 ай буе килеп китеп йөрде. Гөлнар да чишмәлесен онытмады. Бу вакыт эчендә Алмаз аны машинасы белән берничә тапкыр авылына алып кайтып куйды, алып килде. Егетне Гөлнарның әтисе Закир да, әнисе Гөлҗамал да бик ошаттылар, үз иттеләр. Шулай авылда ял иткән көннәрнең берсендә иртән, ниндидер түземсезлек белән дигәндәй, ишекләренең кыңгыравы чылтырады. «Иртә таңнан кем булыр икән?» – диде ашыга-ашыга ишекне ачарга барган әнисе Гөлҗамал. Ишекне ачып җибәрсә, анда әбисе белән Алмаз басып тора. «Берәр нәрсә булдымы әллә?» – дип гаҗәпләнде Гөлнар, иртәнге сәгатьтә аларны күреп. «Юк, балам, хафалана күрмә. Сине алырга килдек без, кызым», – диде Алмазның әбисе оннан-моннан әйләнеп тормыйча турыдан ярып. «Без әтиәниеңнән синең кулыңны сорарга килдек, Гөлнар», – дип Алмаз аның сүзен җаваплап куйды. Гөлнар аптырап калды. Хәтта әтисе белән әнисе дә ни әйтергә белмичә, авызларына су капкандай, гаҗәпләнеп бер мәлгә сүзсез генә тора таштай басып тора бирделәр. «Киләсегезне нигә алдан әйтмәдегез соң?» – диде аннары әтисе аңына килеп. «Бездә алдан әйтеп йөрмиләр, Закир абый. Йоласы шундый», – дип җавап бирде аңа Алмаз. «Бездә дә бар бер йола. Әйтмичә генә кызны урлап китәләр. Бабайлар йоласы», – диде Закир. «Әйе, бу турыда Гөлнар сөйләде миңа. Бигрәк кыргый йола икән. Ә бездә кызны сорап алу йоласы, Закир абый.
Менә безнең шул йоланы үтәп йөреш, әбием белән сезнең сүзне көтәбез. Уйлашыйк. Я, ни әйтерсең әнисе, дип Закир хатынына карап алды. Булай күркәм йола икән үзе, диде Гөлҗамал апа. Уйлашыйк дисең бит атасы. Шулай булгач, уйлашыксың. Гөлнар исә нәкъ менә шундый йола турында хыялланган иде бит. Авылларындагы йола аның өчен йола түгел, ә ниндидер уен гына. Әле тормышка беренче адымнарын гына атлаучы кызлар язмышы белән уйнау гына. Чыннан да күркәм йола яши икән сезнең якта, диде Закир. Ата кеше шат иде.